Тормышта төрле хәлләр була, инде шулай килеп чыкты. Су буенда ушак яна, кем кабызган ул ушакны. Шул инде 4-4 дисәп. Әйем, 4-4 дисәп, афарин. 10 бал. Искә төште дә анысын логически уйласаң, монда минем җавабым дөрес түгел шикелле. Без кавер җырларны ташламыйбыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаятасыз. Эх, җанашым, җаным, җаным, җанашымла, гашык итте карашың. Сәлем барыгызга да сез Жыр-пеш шоу батлының чираттагы чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә татар эстрадасындагы иң беренче кавер группаларының берсе Мингазов төркеме һәм аларның солисты Ильяс Мингазов һәм баянчысы Рузәл Зыяддинов. Сәлем җегетләр. Сәлам. Ничек кәефләр, әхвалләр, хәлләр? Кәефләр әйбәт, Аллага шөкер. Нәрсәле, без иманыбыз камил, сез монда әлеге гомумән сезнең өчен бу шоу бик җиңел булыр дип уйлыйбыз, чөнки сез барлык җырларны да беләсез бит инде, башкарасыз үзегезчә. Бездән шундый бер кичкенә генә сорау бар. Менә инде сезнең төркем ялгышмасак 6 ел элек оешкан булса да, сез күптән түгел менә хәзер үзегез продюсерсыз эшлибез дидегез. Моңа нинди сәбәп? Ни өчен шулай? Авыр сораулардан башларга булды әле тапшырабызны. Тормышта төрле хәлләр була, инде шулай килеп чыкты. Без күптән түгел продюсерлан китеп, инде мин әлеге проектны, Мингазов проектын үз өстемә алып, инде баш җитәкче буларак барам. Бу авыр түгелме соң? Бу авыр тагын күбрәк өсти бит сезгә, эш өсти. Авыр түгел, без бит инде 6 ел элек нинди состав булдык. Бүгенге көндә дә без шул ук состав дип әйтик. Рузәл, Тимур барабанщик, безнең Денис гитарист, безнең администратор, менеджер. Алар барысы да без барыбыз да бер бөтен. Состав шул ук. Состав шул ук һәм минем янымда ярдәм итүче кешеләр бар. Инде безнең төркемдә дә Рузәлен дә белим, төрле кешеләр һәрвакыт үзләренең киңәшләрен бирәләр һәм шуңа күрә авырлыклар әлегә юк дип әйтә алам. Сезнең группа исемегез, сезнең җырларыгыз инде халыкка кирде дип әйтик, халык ярата һәм әгәр дә бу сезнең иҗат юлыгызда яхшы үзгәрешләр китерсә, без бары тик шат кына булачакбыз. Уенга килгәндә, әйдәгез уенга кайтыйк. Без инде беренче турны башлыйбыз. Беренче турда биремнәр булайрак. Экранда барлыкка киләчәк сүзләр, татар телендә сүзләр һәм сезгә бары тик шул сүзләр, шул сүз, мәсәлән, булырга мөмкин, бер сүз, ике сүз кергән җырны җырларга кирәк булачак. Ул бер юлдан булырга мөмкин, әзрәк төрләнергә мөмкин. Ләкин инде әлеге сүз һичшиксез әлеге җыргызда булса, тимәгә җавап бирсәгез басып, демәк бу очракта инде сезнең исәбегезгә 1 балл өстәлә. Әзер булсагыз, әйдәгез киттек, беренче бирем. Әйе. Ак каен, яшь каен, син үлмә яшәсин, синең саф сөюне һәр язда яшәсин. Айфара репертуарыннан Ак каен җыры. Бу бармы сезнең репертуарыгызда сез әлеге? Бар бездә бар әйе. Монда гомумән бөтен сүзләргә сезнең репертуардан гына. Бу безнең репертуардан алынган сүзләр буламы әллә? Белмим, менә сүзләр бит инде алар гомумән алай эзләп утырмадык, ләкин инде еш очрый торган сүзләрне без инде монда кулланырга тырыштык. Менә репертуар дигәннән сез бит инде күбез аңлавымча үзегезнең җырларыгызны җырламыйсыз. Сез каверлар җырлыйсыз, инде мәшһүр җырларга кемнеңдер җырларын аласыз, шулай бит? Шулай. Менә ниндидер претензиялар килгәне юкмы әле? Ни өчен минем җырны боздыгыз дигән? Киресенчә, җырчылар үзләре дә безгә язганнары бар. Әйдәгез әле минемдәге җырны үзгәртеп җырлап күрсәтегез әле дип язган кешеләр бар. Аблай тәнкыйтьләп андай проблема булган юк әле Аллага. Алайса мин үземнең җырлымны алай популярлаштыра алмыйм, бәлки сез җырласагыз. Кеше арасына кереп китер. Яхшы, бергәне Рузәл сезгә. Икенче сүз, әйдәгез карыйбыз. Әйе.
Мында инде Кайсы? Ильяс бу айтсын, җырда аңламыйча, мындай сүзле җырда сезнең репертуарыгызда бар икәнен беләм. Бу җыр Фирдус Тимаев репертуарыннан гомер үтә дип атала. Башкарыйк. Мен бүтән җырны искә төшердем. Мында юк, мында бер сүзгә әллә күпме. Бүтән җырларда әйтсәм Бүтән җырларда әйтсәң була, мында кем өлгеррәк булып чыга инде, шуның башына кайсы җыр әлбәттә килә. Мында уйласаң, бер 100 җыр җый буладыр, ким дигәндә менә хәзер генә. Әйдәгез. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Гомер сүзе Гомер яңгырамады. сүзе юк. Ну, мин сразу ахырдан куплетына килгәндә инде гомер үтә, нигә үтә, еллар акты, ел йомгагын сүтә. Мут яшьлеккә, ут яшьлеккә, сиздермичә, хәлсез картлык килеп җитә. Менә монда инде аңлашылды. Монда Рүзәл дә кушылып җырлый. Гадәттә җыр барышында, чыгышлар вакытында Рүзәл, син үзең җырлыйсыңмы яки инде Ильяс гына? Чыгыш ясаганда Ильяска кушылып җырлап торам мин. Баянда уйнаганда. Юк инде, микрофонга дип әйтмәкче идем. Микрофонга? Юк, җырламыйм. Үз һәр кешенең үзеше мин уйныйм гына. Ильяс әйтте бит инде һәр кешенең үзеше дип баян. Продюсерның да үзе. Аның өчен түләнми бит. Димәк, артыгын эшләргә яратмыйсыз алайса. Исәп бергә бер, киләсе сүз, өченче сүз. Рүзәл басып куйды инде, Эх, сез матур кызлар, ник шаятасыз. Баранды җыр. Йөрәгемнең януларын. Сезнең репертуарда бармы, юкмы? Бар, бездә бар. Сез аны җырлыйсыз әлеге җырны. Әйтәм бит сезнең өчен бу гомумән бу уен бик җиңел булачак дип. Дүртенче сүз. Син. Рүзәл. Син минем җанымның яртысы, яшисең йөрәгем түрендә. Эшкә бер исәп. Эшкә бер исәп. Баянчылар күбрәк булып чыгамы инде җырларны ничек Ильяс? Юк, инде Ильяс бирелеп кенә бара миңа. Шулай да сәтә Аңа бит әле теге баянчы әзрәк фальшивит итә башласа, аннары чыгыш дәвамында бу нидер үч иттереп кабул итергән мөмкин. Юк, алай юк. Димәк, яхшы, ярар, әйдәгез 5нче бирем. Өлгермәдем, Ильяс тагын өлгермәдем. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма, туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Монысын җырлыйсызмы бу җырны? Монысын да җырлыйбыз. Чыгышлар вакытында, репертуарда. Әйе. Шәп, Рүзәл шәп. Ильяс әйдәгез. Сезне дә көтәбез. Исәп 4-кә 1 җәмәгать. Безнең биремнәр бар бугай әлеге турда. Карыйбыз. Иртәрәк басыган сразу. Шакыргында мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне, салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Ильяс, нишлибез? 5-кә 1 исәп. Әйдәгез, дәвам итәбез. Дәвам итик, әйе. Дәвам итәбез. Хавышлып китерик. Дәвам итәбез. Әйдәгез, киләсе сүз. Аңладым нәрсәдә эш бары тик чөнки Ильясның баянчыларның кнопкасы эшләмәгән, яра. Бусына Ильяс әйтсен әле. Ильяс әйтсен. Теге загырак килеп җитә ул. Юк, син бит якынрак. Якынрак булсам да загырак килеп җитә. Юк, эш башка нәрсәдә. Баянчыларның бармаклары тиз эшләй аларны. Шуңа күрә алар. Басып куя да аннарысын уйлыйм. Юк, аларның теге связь әйбәт, бармак белән баш арасында. Әле бит алар ишетеп тә өлгерәләр, мәсәлән, җырчыны өлгер. Җырчыга качак була бит инде шулай. Хәзер җырлыйм дип әйтә дә берәрсе туйда. Аңа инде шул вакытта көйне. Алай эшлисез бит инде. Һәр баянчы шулай әйтә. Кайчак ул бик якын белгән җыр булмаска да мөмкин, ләкин инде ничектер наслух дип әйтик. Импровизация. Подбирать итәләр ничектер шулай. Туры китерәләр. Безнең кагыйдә инде, Рүзәл. Габделфат Сафин репертуарыннан шияләр. Керә бит инде шуңа. Шия сүзе бар. Ничек кирәк сиңа бу җыр? Безгә бит бездә бит җырлап бирмәсәң саналмый дигән сүз. Кояшка үрелеп,
Kızara şiyeler, siz икәү, бар килгән дияләр. Diyeler. 6'ga bir isep devam etsek bulamı bulamı. Hadi İlyas şulay etip Басып qarayın. кына торсын, басып кына тор. Şulay etip qarayın, şulay etip qara. Demek, hazır İlyas'ın sünsünde. Давай, все, birinchi Ey, bastım. Da, ulgurdim. Bu var endi, bu. Min Bu anladım. albatta bar, har majlisda biz bekiratı boshqaramiz haligi Azat jirni. Fazlıyev'nin haligi Azat jiri. Fazliyev repertuari yaratqina. Haller. Hallaringni alayım deysen biraz gına, ko'ngilingga to'lsin deysen gul nazg'ina, yuraklarda qolsin deysen gul yozg'ina, yaratqina, yaratqina, yaratqina. 2 bal bir edik, lakin ala kelip çıkmıyor İlyas bizning topşırıda. Qarali bir sırav var. Mine Simbitin anlamış elmet yoqlarından, İlnaz Safiullin da elmet yoqlarından sizni bir nişik şağıştırmıyorlar mı? İlnaz Safiullinga o'xshatib jırlıysan deb aytmıyorlar mı? Шағыштыралар, бик күп интервьюда әйтәләр сез туганнар микән дип, чөнки сөйләү рәвеше, ничек без җырлыйбыз, алар бик охшаш. Gözlerini yamıp anda. Әйе, үзебезне сәхнәдә ничек тотабыз, бик охшаш. Юк, без менә шулай килеп чыккан инде. Илназ абыйны бик хөрмәт итәм. Инде без дуслар, коллегалар, һәрвакыт берәр инде мәҗлестә күрешсәк, инде без обязательно дуэт берәр җыр башкарабыз инде бергә. Шул жырны инде. Шул мин яратам синең дигән җыры бар аның, шундай теге бик Эпохаль жыр. Димәк, исәп 6'ga 2 һәм әлеге тур шуның белән ахырына да якынлашты. Икенче турда кагыйдәләр шундыйрак. Хәзер без сезгә монда инде күбрәк күз белән карарга кирәк булачак һәм инде уйлап бетергә. Бәлки интуициядә сезгә берничек булышалыр. Әлеге турда без сезгә бер клиптан өзек күрсәтәчәкбез, кадр булачак. Һәм инде ләкин әлеге клипта, әлеге кадрда нәрсәдер яшерелгән. Бер гадәттә ул предмет булырга мөмкин, җанлы, җансыз булырга мөмкин бер нәрсә. Шуңа күрә сезгә инде әлеге яшерелгән әйберне атарга әйтергә кирәк булачак. Авырлыклар туган очракта без сезгә 3 вариант, җавап варианты әйтәчәкбез. яхшы. Әйдәгез беренче кадрга игътибар итеп карыйк. Без инде беренче кадрны тәкъдим итәбез сезгә һәм монда Данир Сабировның бик мәшһүр клибыннан Минем законный хатыным дигән. Ну, Клибында бер вариант бар. кулында нәрсә тоткан менә, кулында нәрсә тоткан. Машина ашкышы дип уйлыйм, белмим. Машина чөнки Шулай дип Чөнки күрдем анда сыман. автосалонда- Караган бар минем күптән, бик күптән һәм шулай истә калган ничектер. Мин машина ашкышы дип уйлыйм. Автосалонда инде әйме аларның эшләре бара, шул әлеге клип вакыйгалар. Әйдәгез вариантлар тыңлыйк. Бу дөрес җавап булдымы? Юк, бу дөрес җавап түгел. Шуңа инде мин вариантларны укыйм. Анда булырга мөмкин бүләк тартмасы, коробочка подарочный дип әйтегеме. Документлар белән ниндидер папка һәм йомшак уенчык. Әйе, Рүзәл, Минем уйлавымча, Данир Сабиров монда папка бирә документлар белән. документлар белән папка. Әйе. Ярар, Ильяс, сез дә шулай вариантны тыгызны әйтә аласыз? Минем уйлавымча, ниндидер берәр йомшак Уенчык. уенчыктыр бәлки. Нидер йомшак уенчыктыр. Ярар. Җавапларыгыз аңлашылды, җавабыгызны хәзер тикшереп карыйбыз. Кемнеке дөрес була? Шуңа бер бал булыр иде, ләкин бу Икебезнеке дә чиракта дөрес юк түгел. шул. Бүләк бирә ул анда, бүләк. Бүләк әзерли. Эшендә нәрсә икәнен? Ау? Онытылган. Онтылган инде, әлбәттә бу клипка бит инде бер 10 ел бардыр. Әйе, күптән караган әйтәм бит. Әйе, әле бит Данир Сабировның инде балалары үсеп бетте. Бunda әле үзе бала кебек тиген. Әйе, әле үзе дә бала кебек. Юк, ул хәзер дә бала кебек. Хәзер дә бала кебек. Данир Сабировның җырлары репертуарыгызда хәтерләмим бар дип никтер. Безнең бер җыры бар. Ой, үләм түгелдер инде. Юк. Сезгә бик килешми. Саклык мәхәббәтне дигән җыр. Саклык мәхәббәтне дигән җыр. Әйе. Ниндирәк ул җыр?
Алып кетейік ерке махаббатны, күннәттәнәй, тәнәй. Шулай Михаил Рүзәл булу шекелле. Мен тоже хәтерләп Без күптән бер 4 ел элек Данир Сабировның репертуарынан булган җырны үзебезгә алдык. Шуңа күрә теге бик банкетларда башкарган юк, чөнки безнең репертуар үзенә күрә бай. Ләкин җыры бар. Ә сез сорап торасызмы соң кешедән? Мәсәлән, ярыймы? Без сезнекен алсак дип. Мәсәлән, алло, Айдар абый, менә шулайрак. Күбесенчә юк инде. Алай сораган юк, әмма дә ләкин берәр кая чыгыш ясаганда инде без ризалык сорыйбыз. Чөнки Официаль чараларда инде ул. Ну, беренче чиратта инде я шалтыратып, я язып, икенче чиратта я анда инде официаль язылыш белән уже договор дип әйтәбез инде, уже рөхсәт сорыйбыз. Ярар. Исәп әлеге турда 0-0, беркез дә белмәде. Икенче рәсемгә игътибар итик, әйдәгез. Икенче рәсемдә бу Рифат Зариповка охшап тора. Вариантлар. Монда тәрәс төбендә, менә тәрәс төбендә нәрсә булырга мөмкин? Әйдә лучше сразу вариантлар. Әйдәгез вариантларны. Белән җиңелрәк булыр. Әйе, монда инде вариантлар, алар бөтенесе дә җанлы, бөтенесе дә хайваннар, кошлар, попугай, әтәч яки песи. Әйе, Рүзәл. Искә төштем әле. Искә төштеләр, анысын логически уйласаң, монда минем җавабым дөрес түгел шикелле. Әтәч дип карыйм әле. Әтәч булсын, әйме? Әтәч булсын. Чөнки ул сабан туйда катнашкан да һәм ничегрәк ул. Белмим ансын. Кая катнашкандыр. Ярар, Шулайрак дип. ярар, әтәч булсын. Ильяс, Шулай әтәч дип уйлыйсыз. Ну, монда инде беренче булып әтәч дип җавап бирде Рүзәл, әйме? Монда инде хәзер әтәч дөрес булса, барыбер бал Рүзәлгә була, әтәч дөрес булмаса да беркемгә дә бал булмый. Песи булсын. Песи булсын, ярар. Ха, пси шыгалам. Так, тизген алыштырып куйгыз әле. Монтаж. Әйе. Димәк, җавап әтәч анда. Беренчелектә белмәдек. Әлеге турда исәп 1-0 Рүзәл хисабына. Дәвам итик, әйдәгез, 3нче бирем. Монда Фирдус Тимаевның Üzülüp yarattam degen. Минем Вариантсыз. вариант бар, акча. Акча бире. Ай. Кибет дип. Кибеттә бу, кибеттә бер аларга керә бугай ул. Ага, кибеттә акча бире. Ярар, бөтенесе анда теге бурычка кенәгәгә яздырып алалар. Менә Фирдусның күренеп тора, акчалы кеше икәнен, шуңа күрә ул барсыннан да сузылып акча бирә кебек сыман шикелле. Тыйламыннан җавап кабул ителде. Рүзәл башка вариантларны укыйм. Вариантларны әйтсәң, Визит карточкасы, акча һәм флешка. Минем җырны куйгыз әле дип. Кибеттә алайса ниндидер чит. Ну миндәген Ильяс белән килешәм, Ильясның җавабы белән. Ну, Әйдәгез акча булсын алайса. акча булсын, әйе. Акча булсын. Акча булсын. Акча булсын. Гомумән шундый ният белән сезнең продюсерыгыз оештырып җибәргән әлеге композицияны, әлеге төркемне акча булсын дигән лозунг белән. Әйдәгез, дөрес җавапны карыйбыз, анда зурай бер түгел. Чыннан да акча, анда акча. Чыннан да акча. Бу визитный карточка түгелме? Ну, кайберәүләрнең аеруча Нинди купюрасын бу? аңлашылмый шул, аңлашылмый. 2000 булырга тиеш анда, әйе. Ну, җавап акча инде. Акча, әйе, Все, акча. бигә бетмәс. 2000 хәзер акчамы инде дип тә әйтергә мөмкинсез, ләкин әле безнең өчен ул акча. Акча әлбәттә. Әйе, вариантлар сез әйткән очракта без Әйе, әлбәттә. 2 балл бирә алабыз. 4 балл булса да яхшы. Бирегез сразу 15-не бирегез алайса. Юк инде, юк. Әйдәгез, без теге алай арттырып җибәрмик, кагыйдә булып калсын. 2 балл. 2гә бер исәп. 4нче сорау. Әлеге Рүзәл. Мин әле әйтеп тә өлгермәдем, үзем табып та Бу өлгермәдем. безнең группабызның Жанашым дигән җырыннан клип бит. Җанашым дигән клип, әйе. Әйе. Нәрсәсен ул менә кулында нәрсә тотып тора микән шул хәтле? Монда безнең Кадерле әйбер. коллегабыз дип әйтик,
Бу сезнең группадагы Бұл жигит біздің булыр? группа егеті Тимур есімлі біздің барабанчик. Ага. Менің ойлауымша ол мында кие күзлік, тұтып тұра күзлік. Чөнки барабаннарны, палычкаларын таба алмый. Күзлек. Димәк, җавап кабул ителде. Җанашым дип атала әлеге җыр һәм клип. Күзлек, чыннан да фәрин 2 балл. Нинди клип? Вариантларсыз айтып беру 2 балл бит. Әйе, 2 балл дибез бит. 2 2. Җырны ничек кирәк ул менә җанашым? Бу сезнең Ильяс бик мотор башкара ул Ильяс җырны менә. ничек башкарасы әлеге җырны? Бик рәхәтләнеп башкарам яны. Юк, безнең тамашачыларга да мәсәлән. Әйтеп китә аласыз. Эх, җанашым, җаным җанашымла, гашык итте карашың. Бер күрүдә үз иттем дә гомерлеккә яраттым. Кем репертуарыннан бу? Бу безнең Автор репертуарда. җыр, автор. Бу сезнең Безнең үзегезнең җырлар. җырларыгыз. Вау. Я сез бер качан уйлыйсызмы менә кайверлардан инде баш тартабыз, үзебезнең иҗат юлыбызны башлыйбыз дигән автор. Біз ол юлға бастық инде. Каверлар дигәндә. Гомумән бөтенләй. Юк, без кавер җырларны ташламыйбыз. Без бит инде иң мөһиме элеккеге булган җырларга яңа сулыш биреп яшьләргә җиткерәбез ул җырларны. Әмма дә шуңа карамастан автор җырларыбызны да шул ук темпта дип әйтик, без иҗат итәбез. Аха, яхшы ярар. Димәк, әлеге тур ахырында исәп, әлеге турда дөресрәге 3-2. Безнең тагын бер турыбыз гына калып бара. Һәм инде әлеге турның да кагыйдәләрен аңлатып китергә кирәктер дип уйлыйм. Бу безнең эмоджи тур, смайлик тур дип әйтергә мөмкин. Монда инде ниндидер эмоджилардан, ниндидер смайликлардан, ниндидер логик элемтә белән, җыр элемтәсе белән төзелә бер рәт. Һәм инде сез нинди җырны без эмоджиларда яшергәнебезне белергә тиеш буласыз. Игътибар. Карыйбыз. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Бер Әйе, җыр шулай дип җырлана ул, Илназ Сивуллин җырлый. Бер үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып кагыласым килә. Сез аны Безнең репертуарда юк. Сезнең Мен үзе безнең репертуарда җырларны уйлап утыра башладым инде. Яхшы ярар. Димәк, җавап кабул ителде. Исәп 1-0 бу турда. Ильяс шулай ук, ләкин төймәгә басырга онытмагыз инде җавап алдыннан. Бик шот булыр иде әгәрсе. Алдыннан алган. Ярар инде ахырдан да ярый. Димәк, 1-0 дәвам итәбез. Икенче бирем. Так, йөрәк. Әбиме бу? Йөрәк әби. Әбиле йөрәк. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек жүләрлек дип, җырларда җырланса да. Әйе, бигрәк зак уйладыгыз. Шунда да дөрес җавап, әлеге җырны без яшергән идек бу смайликлар, эмоджилар артында һәм исәп 1-1. Өченче композицияны белеп карыйк, әйдәгез. Үй, малай, тегесін ничек итеп аңларга буланы? Шәһәр дип мин. Менә өйгә таба бара ул. Аха. Өйгә таба бара, тегесе аның шишмәме соң ул аның инеш башымы, ничектер шулайрак. Авыл исеме, конкрет авыл исеме. Әлдермешкә кайтам әле түгелме? Ну инде. Әйе, бик җиңел бит инде. Шулай да. Ну мин әлдермешне уйлаган идем. Мин шишмә сүзен күбрәк. Шишмәгә төшәм. Яннар соңрайдан. Шишмәгә төшәм. Рүзәл, ничек яңгыр инде әлеге җыр? Кайтам әле әлдермешкә кайтам әле, шишмәгә төшәм әле, шишмәгә төшәм әле. Хамман Сине сөям дип. Ильяс, синең әлмәт якларынан икән аңладык индеме? Абдурахман
ауылларынан. Рүзәл, син қойсы сияқлардан болып? Мен Балташ районынан болам, Балташтың өзінен. Өзінен. Айе. Міне бит, аңлашыла башлады. Балташтан, айе. Әйе. Демәк, исәп, әлеге турда 2-1 Рүзәл алып бара. 4-нче сорау әйдәгез біліп қарайық. Мұнысы инде бик жеңіл. 2 сүзін білсәгіз. Туры келе? Шулай түгеме? Мен сіздерді бик біліп өтермін, ешіткен бар. Әйдәгіз біз мұны қобыл етеміз. Біз мұны қобыл етеміз. Чөнки бу рәсімді туры келе, Ильяс, сізге 1 балл автоматик, рәвішті исәп 2-2. Тағын бір варианты біздікінде әйтсәгіз, мәселен, бір тағын башқа вариант туры келе екен, тағын 1 балл біз сізге істей алабыз. Зәңгәр. Кірпі бітті болған еді кіріп? Зәңгәр тұмандыр ол, бәлкі. Зәңгәр тұман. Зәңгәр тұман. Шул ма? Венера Ганееваның жырын әйтесіз. Нәқ шул жырны біз ешірген, Ильяс. Нәқ шул жырны ешірген. 2 балл, 2 балл, 3-2. 3-2 әлігі тұрда, 3-2. Демәк, жауап қабыл етілді. Демәк, давам етейік. Келесі біздің биремебіз. Иқтибар экранға. Тағам біздің бұл әлі шул... Аха. Су бойында ушақ яна, кім қабызған ол ушақны? Рүзәл, сенің смайликны көрсетті ескерткіш болды. 5 балл сразу. Ильяс шекілі сұрап алам, мен айралайыз. Yok, туры келе. Нәқ шул су бойында ушақ яна, кім қабызған ол ушақны, түрсәмеғар су бойына, табар мұн көк балашақны. Жоп, меңа 1 балл берілер, ләкин енді болып шықмады, өзіме қатнашсам. Демәк, 3-3 исәп, давам етәбіз һәм келесі биремге қарайбыз. Мұнысы енді біздің, сізнің де. Бір егет гармон сайлай. Гармон алый әлі досқай. Гармон ойнаты әлі, көйіні көйге. Ялғы, бір егет гармон сайлай. Салават Закиш репертуарынан, әйе, бір егет гармон әне сайлап. Салават Закиш репертуарынан. Әйе. Рүзәл, сен өзің қойшанырақ неше ешлерде гармон, баян алдың құлларыңа, неше керек болды ол хәлләр? Бірінші тақыр гармонны тұттырғандар меңа детсатта ергенде өгінде. Шулай тіп мен гармоннар тұтып шығыршар яусағанмын. Музыка мәктәбінінде әтияни мені берген меңа 8 яш болғанда. 4 яш. Әлігі тұрда. Давам етейік, біздің тағын 1-2 гіне қалды. Биремебіз иқтибар. Смайликларын давамлатып шықсаң? Ну, ғадетті міне бұл... Исәнләшә бұға. Мен деп yazsam міне шыны смайлик шығын. Мен сәлем деп ойладым. Сәлем ол тегі, мен деп қол көтерейін ол ғадетті. Я деп yazsam мәселен, сеңа подсказка боларак. Икеншісі неше оңар? Ну, мұндай нәрседер бітінде ол ізлерге маташа. Мен ауыл, сен шәхар, мен ауылда, сен шәхарда деп. Яқшы, міне шундай логика білән. Мен ізләдім далада. Сен ізләдің қаладан, қойда сен, бәғірім сен, табалмад. Әйе, бұл нәқ шолайды, 4-4 десеп. Әйе, 4-4 десеп, әфәрин. 10 бал. Әфәрин. Неше? Сұрап ала шолай, қаман. Ол Ильяс қазір өзінің неше бал алғандарын яқынша санап шығарады. Бүтін конкурслармен бірге саны бұғай. Шулай бұғай. Ильяс, сен тегі бит аналитический сенің склад ума. Жоң көрі бик көп ойлама, нетме, бұршылма. Ти қазір болып қара міне. Қазір нәрсе нешек. Біздің соңғы биреміне қолып барды, әлігі турда 4-4 есеп, һәм кімдір әлігі турда істен шығарға тиіш. Айдагыз ашып қарайық. Мұнысы енді біраз свежийрақ жерде бәйтік. Икенші смайлик юқлай ма ол, не шлей ол? Шок хәлінде бұл. Бұл бигік, мен аны башынан розетка деп тұрам. Бұл ауыздан ашқан юқлай шлей? Әйе, бұл недер алкоголь ішімлік бұғай. Аннары аулаңа нашар тәсір еті.
Bugün de isерек мин, isерек синең сөюеңнән. Йоклап булмый баш авырта, эшкәннән әле сөюеңнән. Димәк, җавап кабул ителде. Әйе, нәкъ шул җырыйды, нәкъ шул җырыйды. Менә бит баянчылар ичмасам, гадәттә беләсезме ничек була? Бер баянчылар, инструменталистлар, музыкантлар безгә килә дә, алар күбрәк музыка ягыннан уйлыйлар, алар теге сүзләргә бик игътибар итмиләр. Рүзәл бүген үзенең сүзләрне дә тыңлавын һәм бу яктан да эрудициясын күрсәтте безгә. Афарин сезгә, җегетләр, рәхмәт сезгә. Һәм бер кичкенә генә сорау биреп калмый булмас. Сездә гел үзгәрешләр бара, гел ниндидер яңа планнар, сез яшь, дәртле, сезнең инде хәзер концерт программаларыгыз, чыгышларыгыз күп. Киләчәккә ниндирәк планнар, Ильяс? Сездән сорыйм инде бу сорауны. Планнар изге. Менә күптән түгел безнең үзебезнең төркемнең сольный концерты узды Пирамида концертлар залында. Инде анда без шундый дискотека концерт форматында үткәрдек. 1000 кеше булды. Һәм алга таба да шул концертлар белән чыгыш ясарга исәп, шулай кавер җырларына, автор җырларын да чыгарып, безнең яраткан, хөрмәт иткән тамашачыларга танытырга. Хәзер видео заманасы, клиплар мәсьәләсе, төшерергә, клипларга игътибар итәргә дигән уй фикерләр бармы, юкмы? Әлбәттә бар. Вакыты килеп җиткәч, аларында эшләрбез. Амин шулай булсын. Рүзәл, сезне менә Ильяс бит инде фронтмен, барыбер җырчы. Сезне еш кына менә бергә төрле проектларда, бергә күрергә мөмкин, тапшыруларда. Сез тормышта үзегез менә дуслармы яки коллегалар буларак сезне ниндидер максатлар гына берләштерәме? Шын тормышта инде дип әйтик, без дуслар, бик якын дуслар, эшкә килгәндә инде без айыра беләбез. Эш вакытында без эш мәсьәләсен генә кузгатабыз дип әйтик, коллегалар күбрәк. Инде сәхнәдән чыгуга без инде дуслар. Эшләгән вакытта төрле вакытлар була, но бер зур проблема чыгарып, теге группада бит инде без группа булгач инде төрле хәлләр була. Мәсәлән, бездәге 4 егет, һәр кешенең үз фикере дип әйтик. Барбыр да инде ахыргы сүзне Ильяска бирәбез, чөнки Ильяс өстенрәк солист, шуңа күрә күбрәк Ильясны тыңларга тырышабыз. Булай шын тормышка килгәндә якын дуслар. Бик әйбәт. Без әле яшь, планнар зурдан, халыкка хезмәт итәргә, яңа җырлар чыгарга, яңа җырлар өстендә эшләргә. Шул. Һәм инде сезгә уңышлар теләп, безгә бары тик гомум исәпне генә әйтәсе калгандыр. Бүген 14-кә 8 исәбе белән баянчы Рүзәл Зыятдинов җиңүгә иреште. Беренче тапкыр бер телевидениедә җиңдем бугай. Кайчандыр булса да баянчылар да алгы планга чыгарга тиешләр бит инде. Рәхмәт сезгә, сезнең группагыз өчен, сезнең иҗатыгыз өчен һәм менә шулай да яңа юллар ярып, безнең эстрадабызны бизәп һәм халкыбызны шатландырып яшәүегезне дәвам итегез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар, киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Рәхмәт. Рәхмәт.